Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 30 август, дүшәмбе. Бүген республикабызда һәм Казанда зур бәйрәм. Сәлам! Бүгенге бәйрәм ул күп милләтләрне берләштерә. Ә бүгенге Татарстан ул алдынгы төбәк. Бүген Татарстан ул татар милләте, татар теле һәм татар мәдәнияте үсеш алган төбәк. Без чит илдә яшәүче татарлар Татарстанга безнең ватаныбыз, ә Казан безнең башкалабыз кебек карыйбыз. Сезгә чын күңелдән сәламәтлек һәм гаилә иминлеге телибез. Бергәләшеп Татарстан үсешенә өлеш кертергә насыйп булсын. Башкалабыз Казан үз йөзен булдырган шәһәр. Мәркәзебез килгән кунакларда нинди образлар тудыра? Аны кемнәргә һәм нәрсәгә тиңлиләр? Моны ачыклар өчен хәтта фәнни тикшерүләр дә уздырганнар. По просьбе президента Республики Татарстан 2019 елда Татарстан Республикасы президентын тәкъдиме белән без Казан үзәге белән бәйле зур фәнни тикшерүләр башлап җибәрдек. Аның барышында шундый кызыклы нәтиҗәләргә ирештек. Казанлыларның күбесе өчен шәһәребез уртача 40 яшьлек хатын-кыз образында кабул ителә. Ул кешеләр белән аралашырга ярата, үз-үзен карый, тәрбияли торган зәвыклы ханым. Шул ук вакытта әйбәт хуҗабикә, балалар үстергә дә өлгерә. Оста пешекче, аның яраткан эше бар, хәтта аны уңышлы бизнес-леди дип тә әйтсәк була. Тышкы кыяфәтенә килгәндә ул үтә дә чибәр. Шәһәребезгә килгән һәрбер кунак ул хатын-кызның рухын тоя сыман. Казан мөнәсәбәтләр төзергә ярата. Ул сөйләшә белә. Бу башкалабызның үсеше өчен бик тә мөһим. Һәм шул ук вакытта шәһәребезне 2 катлы, серле дип әйтсәк тә була. Мәсәлән, Кабан күле, аның эчендә яшерелгән хан хәзинәләре. Казан Кремле һәм аның эчендә урнашкан риваятләр тудырган Сөембикә манарасы. Һәр хатын-кызның сыры булган кебек, Казаныбызның да үз серләре бар. Мне кажется, вот как у каждой женщины есть свои какие-то секреты, так и у города Казани есть секреты. Хәерле көн, Татарстан. I love Kazan. I love Tatarstan. I love to walk in Bauman Street and to Gorky Park. I like to meet people and to speak about interesting things. Beren Belen. Республикабызны туристик үзәк дип әйтсәк тә, бердә ялгыш булмас. Көн сайын башкалабыз Казанга йөзләгән турист килә. Һәм инде алар бер күрүдә башкалабызга гашыйк булалар. Алар арасында Зоя Спицина да бар, һәм без аны каршы алырга килдек. Хәерле көн, Зоя, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, исәнмесез? Ничек килеп җиттегез? Хәлләрегез ничек? Яхшы, бик әйбәт. Әйдәгез Казан буйлап сәяхәткә. Әйдә. Зоя Калугда туып үскән рус кызы. Казанга беренче тапкыр 2 ел элек килеп эләгә. Әлбәттә, шәһәребез турында элек тә ишеткән була. Башкалабызга аяк баскач, шундук аңа гашыйк була. Шәһәр урамнарын күргәч, исем китте. Матурлыгына, чисталыгына, яктылыгына сыкландым. Казан белән якыннан танышырга уйладым. Монда яшисе килә башлады. Яңа ел бәйрәмнәрен Казанда каршы ала башладым. Танышларым күбәйде, алар арасында дуслар таптым.
Шәһәрнең тарихы белән кызыксынып киттем. Алай гына да түгел, Казан турында социаль челтәрләрдә блог ачып җибәрә булдым. Аны «Казани с любовью» дип атадым. Миңа бирдә яшәүче кешеләр күңелемә якын. Сез ачык, ярдәмчел, һәрвакыт хәрәкәттә, мәгълүматлар белән бүлешәсез. Стараются что-то тебе рассказать, что-то показать. Они очень дружелюбные, открытые. И вот это для меня подкупает. Уже мало того, что город очень красивый, который мне нравится, больше того, мне здесь очень нравятся люди. Зоидан мин, әгәр дә Казан сездә нинди образлар тудыра, ул ир кешеме, хатын кызмы? Сезнең фикерегезчә, Казанга ничә яшь дип сорадым? По моим ощущениям, Казань – это очень молодой город. Минемчә, Казан бик яшь шәһәр. Тиз үзгәрүчән, гел хәрәкәттә. 25 яшьләр чамасындагы хатын-кыз. Ул бөтен нәрсә белән кызыксына, кунакчыл, хуҗабикә. Шейрадушная хозяйка. Алдан әйткәнемчә, Зоя Татарстаннан ерак урнашкан рус шәһәрендә туып үскән рус милләтле кыз. Татарстанны шул кадәр яраткан, хәтта татар телендә өйрәнә башлаган. Это дает совершенно новые горизонты возможностей, открывает. Это другой уровень общения, другой уровень доверия. Минем өчен бу бик мөһим, чөнки яңа тел өйрәнү яңа киңлекләр ача. Милләтне яхшырак аңларга ярдәм итә. Шулай ук тел өйрәнү кызык һәм мавыктыргыч. Там Миниханова, который сказал: Рөстәм Миниханов бер интервьюсында булай дигән иде. Татар телен белсәгез, сез башка төрки телләрне дә аңлый алырсыз дип. Татар җырларын тыңлау күңелемә аеруча ләззәт бирә. Анда нәрсә турында сүз барганны аңлыйсы килә башлый. Мәхәббәтем, койдасың син, койдасың син, мәхәббәтем. Зоя, рәхмәт бүгенге очрашу өчен. Без сезгә барлык уңышларны телибез. Казанда һәр вакытта да сезне көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Мин Казанны яратам. Греция башкаласы Афинадан, Татарстан башкаласы Казанха кайнар селам. Я очень люблю Казан за ее добрых и разных людей. Байрам белән. Шулай итеп, мәркәзебез Казан кемгә ошаган? Аның холкы нинди? Бу сорауларны мин экскурсиялар алып баручы Гүзәлия Туташка да юлыйсым килә. Хәерле көн, Гүзәлия, исәнмесез? Исәнмесез, Эльза? Экскурсияга килгән кунакларга сезнең сорау биргәнегез бармы? Казан аларда нинди образлар тудыра икән? Аларны кемнәргә тиңлиләр? Безгә Казанга килгән кешеләргә дә һәм шәһәрдә яшәгән казанлыларга да шулай ук ул сорауны биргәнем бар һәм бик төрле җаваплар китерәләр. Күп кеше әйтте, Казан ул ир кеше күбрәк дип, ләкин бик күп җаваплар шулай хатын-кыз турында биргәннәр һәм бик еш очрый торган җавап ул Казан Сөембикә дип. Шулай ук кешеләр бик еш җавап бирделәр. Безнең Казан кеше буларак ул шу актив, амбициоз кеше, бәлки ул волонтер, спортсмен, рәссамчы, чиновник, төрле профессияларны әйтеп чыкканнар һәм шулай ук бер яктан безнең шәһәр кеше буларак хәйләкәр кеше һәм аның тарихы ике төрле һәм шәһәр үзе дә бер сүз белән аны сурәтләп булмый дип. Һәм шулай да күбрәк хатын-кыз образы белән бәйлиләр дип әйттегез Казанны. Чыннан да нинди хатын-кызлар, нинди атаклы хатын-кызлар биредә яшәгәннәр? Әйе, безнең шәһәрдә аеруча 19-20 гасырда карасак, бик танылган татар шәхесләр именно хатын-кызлар булганнар. Ләкин элегрәк вакытны карасак, Сөембикә, Гәүһәршәт, Нурсултан, бик танылган ханбикәләр 15-16 гасырда яшәгән. Фатиха Аитова биредәге белемне, мәгърифәтне үстерү өчен зур өлеш керткән ханымнарның берсе. Казанга килә, кияүгә чыга. Сөләйман Аитов бик бай булган татар
кешесенә. Үзе ул Оренбург өлкәсеннән килә һәм бик бай гаиләдән, шулай ук үзе Яушев гаиләсеннән. Ул кияүгә чыга, 5нче хатын булып, ләкин аның алдыннан булган хатыннары инде вафат була шул вакытка. Һәм 20 яшькә кечерәк үз иреннән караганда. Һәм аның төп теләге буларак кызларга кичкенәдән үк белем бирү. Һәм башта Сукно бистәсендә кызлар өчен мәктәп ача. Аннары Иске Татар бистәсендә Тукай урамында башлангыч белем бирү кызларга мәктәп ачыла. Һәм аннары бик күп эш алып бара Татар гимназиясын ачу. Ул Казанда чиновниклардан сорый рөхсәт, ләкин бирмиләр. Ул Петербургка барып, ул рөхсәтне ала һәм шулай үз ире белән бергә алар Европа буенча Австро-Венгрия, Алман илендә, төрле җирләрдә булып, иң яңа алдынгы методикларны җыялар, чөнки ул методикаларны үз гимназиягә кертү. Һәм кайтып, монда гимназия 16-нчы елда, 1916 елда гимназияны ачалар инде Иске Татар бистәсендә һәм бу Казанда беренче татар гимназиясе була. Ирләр өчен гимназия, татар гимназиясе булмаган вакытта кызлар өчен гимназия ачыла. Һәм шулай Казанымызда бик тә кызыклы бер ханым яшәгән. Ул үтә дә француз модасына гашыйк булган. Биби Мәрьям Бану Апакова, Апаков гаиләсендә туа, ләкин 20-21 яшендә булганда ул кияүгә чыга. Имам Шамилнең улы Гази Шамил аның ире була. Кем шул? Ул үзе Шамил, кеше Шамил инде әйтсәк була. 46 яшендә була һәм Шамил армиядә офицер буларак армия эшен тамамлый. Һәм Казанга килеп, ул өйләнә, Биби Мәрьям Бану аның яшь хатыны була. Һәм Биби Мәрьям Бану Апаков гаиләдән булгач, ул бик белемле, рус телендә белә һәм мәсәлән Казанга килгән француз әйтә, яза. Татар хатын-кызлары кебек калфакта йөрми, кечкенә генә эшләпә, бите ачык, русча бик матур итеп сөйләшә, ди. Шарли Рабо француз. Һәм әнисе вафат булгач, Иске Татар бистәсендә җир бирелә. Биби Мәрьям Бану шул Франциягә гашыйк булгач, ул Франциядә төзелгән кебек, безнең Иске Татар бистәсендә шулай ук яңа йорт төзи. Бу хәзерге вакытта Габдулла Тукай музее, элекеге исеме Шамил йорты. Күрәсез, 19-нчы гасырның ахырында һәм 20-нчы гасыр башында бик күркәм һәм данлыклы булган татар хатын-кызлары яшәгән һәм шундый зур эш алып барган, татар халык мәдәниятен үстерү, татарга белем бирү һәм хатын-кызларын күтәрү һәм бик күп шундый кызлар тагын булган һәм бу берничә генә хатын-кызларны әйтеп киттем. Элегрәк яшәгән татар хатын-кызларының киемнәре дә бик үзенчәлекле булган һәм бу турыда сезнең кулыгызда булган фотосурәтләр сөйлиләр. Ягыннан киенгәннәр татар хатын-кызлары, битләре дә капланган, чәчләре дә капланган, күлмәкләре дә озын, итекләр, читекләр, шулай калфаклар, шупы, хәсидә һәм бик төрле татар хатын-кызына хас булган әйберләр. Аннары 20-нчы гасыр башында инде үзгәрә безнең татар хатын-кыз костюмы, чөнки Европа, Россия мода влияние аркасында инде шундый күбрәк модерн стилендә костюмнар, киемнәр, күлмәкләр килә һәм башларында гына фотоларында күренә калфак кигән. Менә калфак турында әйтеп киттегез. Безнең язучыбыз, фәлсәфәче Рабит Батулланың да бу турыда үз фикере бар. Бүгенге көндә калфак кияләр театрларда, хәтерлисезме? Кичкенә генә менә шушындый гына име, матур гына, нәни генә, нәфис кенә калфак кияләр кызлар. Бит ул борынгы вакытта кичкенә булмаган, ул менә
Менә нинди булган калфак. Күрәсезме? Бу инде 19 гасырда эшләнгән калфак, менә икенчесе башка җирлектә. Менә бу башка килгән, менә татарлар бит име кар илендә яши. Төньякта яши. Шуңа күрә хатын-кыз үзенең башын саклаган, менә булай иттереп кигәндә, менә булай иттереп астырып, менә шулай иттереп асырып куйган. Менә булай иттереп. Инде бик нык бураннай булса, ул батырып кигән калфакны, калфакның аның файдасы булган. Башка салкын тимәсен өчен, җил өрмәсен өчен, менә шулай үреп, бәйләп эшләнгән, тегеп эшләнгән булган име. Әкренләп хәзер безнең име зәвыклы хатын-кызларыбыз калфакка үзгәрешләр кертә башлаган. Менә булай гына әйттереп эшли башлыйлар аннан соң. Монсын бөтенләй төшереп калдыралар. Менә шулай иттереп теге калфак шикелле генә әйттерәләр дә, менә монсын төшерә. Ләкин бит әкрен генә, менә хәзер мин сезгә күрсәтәм нинди булганын. Менә ул калфак. Нинди гүзәл кыз. Менә бу инҗи калфак. Менә бу да инҗи калфак. Ә монда инҗи юк. Мин күрсәткән баягы калфакта. Ondan soң мен сезгә бриллиант, ягъни алмаз ташлы калфакларын да күрсәтермен. Әкренләп бриллиант кадый башлыйлар. Мәсәлән, менә бу инҗи һәм бриллиант калфаклар байлар. Байлар нәселләре име. Бай нәселдән. Менә бу да инҗи калфак. Монда байлар инде булар. Бай хатыннар. Менә барсы да. Менә бу Дәрдемәнднең кызлары. Дәрдемәнд миллиардер. Алтын базлары хуҗасы. 25 алтын базына хуҗа. Шуның 7-се шул кадәр золотоносный име, бай име. Менә монда инде алмаз ташлы калфаклар күрәсезме, кичерәйгән. Менә мондый асылынып салынып тормый. Менә шулай итеп үзгәрә бриллиант. Ул затлыга әверелгән. Теге җылылыкка киюдән башка бер затлылыкны күрсәтү, байлыкны күрсәтүгә әверелгән. Менә бер формасы менә монда ничек. Гаҗәеп матур. Калфаклар. Хәзер мин сезгә тагын менә күрсәтәм менә. Артисткалар революция хәтле артисткалар. Болгарская, Арапова, Кариев, Болгарская, Әшрәф Синеева, Заһида Тинчурина. Ул бит генерал кызы, статский советник кызы. Менә аның инҗи генә түгел, алмаз калфаклы. Әшрәф Синееваның инҗи калфак. Ул инде арзанрак инҗи калфак. Менә зур айтып күрсәткәндә бик матур булыр иде. Хәзер менә тагын бер калфакны күрсәтеп китим. Менә бер бай хатыны үзенең гаиләсе белән. Ана уртада кызы, җитлеккән кызы. Ана бу бриллиант калфак. Ягъни алмаз калфак. Менә хәзер мин сезгә күрсәтәм Сара Шахкулова дигән шәхесне. Бу математика битергән, Сорбонны да нидә битергән, име шул кадәр ул башлык ни була име. Бу ханнар нәселеннән, бу Касим ханлыгыннан. Ягъни Мәскәү тирәсендә була Касим ханлыгы, менә шуларның нәселеннән Шахкулова дигән сүз, шах кызы дигән сүз. Шакулова, аны инде Шакула дип йөртәләр. Менә ул инде алмаз кашлы калфакны кигән. Менә шулай итеп без әкрен генә калфакның ничек үзгәргәненә килеп җиттек. Дулкынланып тирбәлә җыр, сандугач кунмас инде. Ямле булса да торган җир, туган җир булмас инде. Сакта торам ил шигендә, басмаган җир калмады. Кайда йөрсәм дә күңелдә Татарстан таңнары. Тургай тавышларында да, елга камышларында, җанга якын моңнары бар сөю сагышларында.
басуларда эшләп үсә кызларның уңганнары, сагындырып искә төшә Татарстан таңнары. Иҗатында туган тел, намус, выждан турында күп уйланган Нәки Исәнбәт туган ил шигырендә булай дип яза. Анда кайткач, мин дә башка, анда мин дә сандугач дип. Туган җирләрдән бер вакытта да аерылмагыз. Бүген инде барыгызны да бәйрәм белән тәбрик итәбез. Туган көнең белән республика, туган көнең белән Казан.